Шулай ук Нурлат шәһәрендәге Киләчәк балалар иҗат үзәгендә дә балаларны яңа ел бәйрәме белән котладылар. Театральләштерелгән тамашада нәни тамашачыларны ишектән үк әкият геройлары каршы алды. Бәйрәмгә балалар яраткан мультфильмнар геройлары җыелган иде. Алар балалар белән бергәләп табышлыкларга җаваплар эзләделәр, туйганчы җырладылар, биеделәр, көлделәр. Хәтта тискәре геройларын да бу көнне күңелләре йомшарып, бары тик елмаю гына бүләк иттеләр. Әкият тамаша һәр кемгә дә хуш килде. 3нче сыйныф укучысы Никитага мультфильм геройларының яңа елны ничек коткарып калулары ошаган. Больше всего мне понравилось, когда мы растапливали лед и создавали свою сказку. Это очень хороший спектакль. Мне понравилась Снегурочка, Дедушка Мороз, и мне очень понравилось отгадывать загадки. Яңа елның күпше чыршысын бизәгендә дә бар хыялларын эшкә җиккәннәр. Чыршыга төрле төстәге шарлар, мишуры һәм гирляндалардан тыш, балчыктан балалар үзләре ясаган уенчыкларны да өлгәннәр. Бик матур килеп чыккан. Декорацияләр, зал дизайны да күркәм, ә иң мөһиме сабыйларның елмаюлы якты йөзләре. Күңелле мизгелләр озак дәвам итте. Балаларга тәм-тым тутырылган яңа ел күченешләрендә өләштеләр. Фанис Мөхәммәтов, Гүзәл Самарханова, Ярослав Казаков, Татарстан яңалыклары, Нурлат.